Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бүген безнең программада Омск өлкәсендә икенче Иртыш буе сабан туена әзерлек. Омск өлкәсе хакимияте, хөкүмәте бу чарага бик җитди карый, чөнки губернатор үзе теләп әлеге сабан туен кабул итте һәм үзләрендә үткәргә тәкъдим иткән иде. Иваново шәһәрендә яшәүче Шакировлар гаиләсе. Чит регионнардагы яшәүче татарларга теләгем шул, балалар яшьрәк авылга кайтсыннар иде. Чөнки менә авыл тормышы якынайта үзеңнең тамырларыңа. Ижаудагы Асыл Яр ансамбле милли тәрбия бирүне системага салган. Бәлки балаларны нигел без уен аркылы кертәбез, шул татар халкының байлыгын күрергә. Өйләнү түгел сөйләнү Оренбург дәүләт татар драма театрында премьера. Заманча бүгенге көннәрне күрсәтәләр. Яшьләр ничек мәхәббәтләре аларның арасында безнеңчә түгелрәк. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев эш сәфәре белән Омск өлкәсендә булды. Биредә Себер ягы мөселманнары диния нәзарәте мөфтие Зелкарнәй хәзрәт Шакирҗанов белән очрашу һәм икенче Иртыш буе сабан туен әзерләү һәм үткәрү буенча оештыру комитеты утырышында катнашу каралган иде. Мөһим вакыйгалар үзәгендә безнең төшерү төркемендә булды. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Омск шәһәрендә икенче халыкара Иртыш сабан туе узачак. Шул уңайдан монда оештыру комитеты утырышы, беренче оештыру комитеты утырышы узды. Билгеле инде вәкилләр иң беренче менә шушы сабан туй булачак җирне карадылар. Иртыш дигәндә Иртыш елгасы ул татарның тарихында һәм татарның мәдәниятендә искиткеч зур урын тотып торган елга. Кытайда булсын, Казакъстанда булсын һәм әлбәттә инде Россиядә Иртыш буенда бик күп татар авыллары һәм татарлар яшәгән төбәкләр. Шуңа күрә инде безнең беренче халыкара Иртыш буе сабан туе ул Казакъстанның Семей шәһәрендә узган иде. Һәм инде менә киләсе елга Алла бирсә Омск өлкәсендә узачак. Билгеле, Омск шәһәре Иртыш буена урнашкан һәм Омск өлкәсендәге бик күп районнар һәм татар авылларында нәкъ менә Иртыш төбәгендә Иртыш елгасы буена урнашканнар. Яшел утрау дип аталган урыннан соң анда инде Иртыш буе сабан туе узачак. Менә шушы хакимият йортында киңәшмәгә җыелдылар. Бу киңәшмә әле беренче тапкыр уздырыла. В первую очередь это утвердить состав нашего комитета. Правильно, Да, состав комитета, дорожную карту и проект программы. Нам, конечно, очень приятно последние годы быть на территории Омской области, и Республика Татарстан, Омская область давно связывают дружеские и партнерские отношения, но еще помимо всех наших деловых экономических составляющих есть еще один большой плюс. Татары, которые проживают на вашей территории, очень активны и проводят очень большое количество мероприятий. И мне приятно, что в свое время в деревне Улянкуль по президентскому гранту открыли подворье бухарского татарина. В этом году с участием исполняющего обязанности губернатора Виталия Павловича в Большереческом районе открыли татарский дом в историческом таком заповедном месте. И, конечно, когда мы говорим татары, это сабан туй. Татарстан ягыннан әлеге сабан туйны оештыруга төп җаваплы район иттереп Яшел Үзән муниципаль районы билгеләнде. Һәм инде әлбәттә Бөтендөнья татар конгрессы һәм Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы да бу сабан туйны оештыруда төп үзәкләр, төп көчләр һәм күренеп тора Омск өлкәсе дә, Омск өлкәсе хакимияте, хөкүмәте бу чарага бик җитди карый, чөнки губернатор үзе теләп әлеге сабан туйны кабул итте һәм үзләрендә үткәргә тәкъдим иткән иде. Шуңа күрә әзерлек эшләре бүгеннән үк башланды. Әле вакыт күп кебек, ләкин инде айлар, көннәр ул тиз узып китә.
Һәм инде без менә нәкъ июль ахырларында 26-27 июль көннәрендә милләттәшләребезне башка төбәкләрдән дә әлеге Сабантуйда көтеп калабыз. Протоколга аны ясып, bütün сорауларны учитывать итеп, алай итеп, утырышны завершать иттек. Киләсе Сабантуйга ашаныч бар, инде ресурс да булыр дип уйлайбыз. Но инде минем предложением булды балалар Сабантуйда, и ул бездә традиционно үткәрелә, и аны алып баргалы мөмкин булыр. Лейсана Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Омске. Гаиләдә ир белән хатын бер-берсенә түгел, бер юнәлештә карарга тиеш. Шуннан гаилә нык була дигән сүз бар. Киләсе сюжетыбыз геройлары да нәкъ шулай. Иваново шәһәрендә яшәүче Гөлнара һәм Фәйзрахман Шакировларның төп максаты тарихи ватаннарыннан читтә милләтебезне күтәрү, татарларга ана телен өйрәтү. Милли тормышта кайнап яшиләр. Аларның мәхәббәт тарихлары да кызыклы. Барысы хакында тулырак киләсе сюжетта. Кайда гына яшәсәң дә күңел үз кешеңне эзли, бигрәк тә үз милләтең кадерле. Гаилә корганда да бу мөһим. Ивановода яшәүче Фәйзрахман Шакиров моны бик тиз аңлап ала һәм хатынлыкка Казаннан татар кызы Гөлнараны ала. Кайчан никах булды? Мин белмим, бер-ике сүз татарлар. Исән аннары бетте. Бу минем хатын, бу минем укытучы. Аллаһ Тәала минем бирде деватисе татарлар. Күп историялар, күп традициялар булды. Бу минем туганнар, бу минем род, бу минем тухым. Фәйзрахманның әти-әнисе Ивановода туып үскән булса да, тамырлары Татарстаннан, Апас һәм Чистай районнарыннан. Гөлнараның әти-әнисе Саба Теләче ягыннан, татар теле нәкъ менә авылда саклана дип саныйлар алар. Менә без балаларны да авылга ешрак алып кайтырга тырышабыз. Авыл тормышында барыбер балалар менә җиргә дә якыная, эшкә дә якыная. Чит регионнардагы яшәүче татарларга теләгем шул, балалар ешрак авылга кайтсыннар иде. Чөнки менә авыл тормышы якынайта үзеңнең тамырларыңа. Фәйзрахман белән Гөлнара социаль шелтәрдә таныша, бер-берсе өчен яратылганын алар хатлар алышканда угаңлап ала. Беренче күргәч инде бу фикер тулысынча тәгаенләнә. Бу җума булды, и без дустым белән киттек җума намазга Кул Шәрифне. Ул чыкты мешетте, и мин вот подумал, наверное, хатын булалар дисем. Дин ягыннан да менә безнең очрашулар дөрес булды дип уйлыйм, чөнки безнең менә 2 тапкыр гына без очраштык. 3нче тапкыр инде ул әти-әни белән танышырга очрашты. 4нче тапкыр әти-әнисе булмау сәбәпле аның Краснодардан апасы, абыйсы килде. Әти ягыннан. Менә алар инде өлкән яшьтә, шуңа күрә алар без бәлки 2нче тапкыр килә дә алмабыз ди. Шуңа күрә әйдәгез хәзер никах ясыйбыз ди. Очрашкан вакытта ук. Ул вакытта Гөлнара Иваново турында ишетеп кенә белә. Монда килүгә ук аны өлкә татар милли мәдәни мөхтәриятенең ул вакыттагы рәисе Фәрит Ляпин күреп ала һәм балаларга татар теле укытырга тәкъдим итә. Хәзер ул 10 елдан артык шушы хезмәттә. Башта балаларны укыта, аннан яшьләр килә. Безнең менә татар теленә йөргән яшьләр өйләнде мәсәлән, кияүгә чыкты. Шундый парлар да бар. Шуңа күрә теге нәтиҗәсен күргәч эшнең рәхәт була күңелгә, чөнки аның бит теге балалар күбесе үз тормышында урынын тапты. Университет бетерде күбесе инде менә татар теленә йөргән балалар. Күбесе Казанда укый, Мәскәүдә укый. Мәсәлән, минем бер бала гран-при яулады олимпиада буенча, татар олимпиадасы буенча. Уңышлы нәтиҗәләр булган сайын тагын да тырышып эшлисе килә. Ире Фәйзрахман да төрле проектлар белән ярдәмгә килә. Моннан тыш Гөлнара Иваново дәүләт университетының әзерлек курсларында чит ил студентларына рус теле өйрәтә. Укучылары, студентлары Шакировлар гаиләсендә кунакта да еш була. Гомумән алардан бер кайчан кеше өзелми. Минем дәванияте улым кунак, это бүләк Аллаһ Тәала бирде. Аллаһка шөкер. Бүтән рәхәт бу минем дөньяда, бүтән рәхәт Аллаһ Тәала, Аллаһка шөкер. Диннен, хатыннан, балалар, туганнар, соседи, бүтән, сез даже безгә кунакка килде. Рәхмәт бик зур. Без тоже бүләк.
савап булсын, Алла теләсә савап булыр. Өйләнешкәндә күп балалы гаилә теләүләре турында сөйләшеп куйган булганнар. Хәзер аларның Әмир, Эмиль, Хәят исемле 3 балалары бар. Тату нык гаилә коруларына 12 ел булган. Минем уйлавымча, тату гаилә булсын өчен кешеләр бер-берсе белән гел аралашырга тиеш. Бер-берсе белән сөйләшергә тиеш. Кич җитәме ул, иртә беләнме, вакыт булганда бер-береңә киңәш бирергә тиешсең. Мухаммад пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, самая лучшая вера бу диннен то, что у кого наилучший нрав, тартиб. А наилучший нрав тот, кто наилучшим образом относится к своей жене. Фәйзрахман Шакировның хезмәте дә мәчетләр белән бәйле. Ул төрле шәһәрләр өчен мәчет проектлары ясый. Аның хыялы Аллаһ йортларына бер стандарт булдыру. Моннан тыш, Шакировлар гаиләсенең тагын бер ак хыяллары бар. Безнең хыял бит инде ул, мәсәлән, элита булдыру. Татар элитасы булдыру. Интеллигенция. Элита бит ул теге материаль яктан гына түгел, бай кешеләр түгел, әйме? Элита бит ул менә интеллигенция булырга тиеш. Төрле өлкәдә синең менә кайсы өлкәгә барсаң да синең шунда татар кешесе булуы. Шуңа күрә менә ул балаларны үстереп, аларны менә син киләчәктә менә министрда була аласың, син киләчәктә шундый кеше була аласың, һәм менә татарлар өчен дә, һәм бөтен халыклар өчен дә яхшы эшләр эшли аласың дип менә һәрбер балага, һәрбер яшьләргә әйтәм. Әгәр дә Мәскәүдә, бүтән шәһәрләрдә инде күчеп киткәч, теге зур кеше булгач, үз яшәгән регионыңда да татар мөхитен булдырдым. Анда татарлар белән аралаш, анда татарларны күтәр дип балаларга аңлатам. Безнең татарлар много что могут дать этому миру. Но для этого нужно не делать акцент на материальное, хотя это тоже важно, а делать и акцент, особенно сегодня, на духовное. А этим очень богат наш народ, и у нас есть чем поделиться с другими народами. Кешенең туган илгә, милләткә, ана теленә мәхәббәте иң беренче чиратта гаиләдә барлыкка килә. Чит төбәкләрдә шундый көчле үзаңы булган яшь татар гаиләләрен күреп, күңел сөенә. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Курьянов, Татарлар, Иваново. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Ижаудагы Асыл яр ансамбле милли тәрбия бирүне системага салган. Бәләки балаларны нигел біз уен аркылы кертәбез, шул татар халкының байлыгын күрергә. Өйләнү түгел сөйләнү Оренбург дәүләт татар драма театрында премьера. Заманча бүгенге көннәрне күрсәтәләр. Яшьләр ничек мәхәббәтләре аларның арасында безнеңчә түгелрәк. Удмуртия Республикасының Ижау шәһәрендә 14 ел элек Асыл яр татар музыкасы, җыр һәм бию үрнәк ансамбле оеша. Җитәкчесе Лариса Гайнетдинова. Коллективта 70-кә якын бала шөгыльләнә. Малайларга, кызларга тулысынча милли тәрбия бирелә. Педагоглар аларны татар мәдәниятенә, фольклорга, туган телгә өйрәтә. Моның өчен аерым бер системада төзелгән. Тулырак киләсе сюжетта. Асыл яр татар музыкасы, җыр һәм бию үрнәк ансамбле күп санлы бәйгеләр, халыкара конкурслар лауреаты, җиңүчеләре. Республикада татар телендә үтүче күп төрле чараларның бизәге дә алар. Коллективта сәләтле, милли җанлы балалар шөгыльләнә. Очень медленно возьмем темп, чтобы у нас закрепилось. Ансамбль репетицияләргә атнага беренче тапкыр җыела. Балалар белән бер үк вакытта төрле юнәлештә эш алып барыла. Мәсәлән, музыка уен коралларында, курайда, думбрада, гармонда уйнарга өйрәнәләр. Приходится с каждым на занятии, с каждым индивидуально заниматься. Кто-то послабже еще, кто-то попозже пришел. Приходится подходить и прямо слушать каждого по одному. Поэтому я всегда стараюсь, чтобы была тишина на уроке. Балалар декоратив кулланма сәнгать белән дә шөгыльләнәләр. Тегү, шигү, туку аркылы халкыбызның гореф-гадәтләре һәм тарихы белән якыннан танышалар. Мин шигергә яратам. Без монда тукыйбыз, тегәбез. Мин чәчәк шигәм. Балаларның мәшгульлеге яшьләренә карап та бүленә. Өлкән кызлар атнага 4 тапкыр хореография белән шөгыльләнәләр.
Дәресләрдә күпчелек татар бию элементларына өйрәнәләр. Быел без алдык Астрахань татарларның биюләрен, аларны өйрәтер өчен без видео күрсәттек. Кем булган ул Астрахань татарлары, нинди направлениялар аларга влияли, нинди характер ул биюнең. Именно видео по научным материалам. Репетицияләрнең бүленеп оештырылуына балалар да шат. Илария Садыкова ансамбльгә 5 яшеннән йөри. Атна дәвамында төрле юнәлештә эшләгәч, һөнәри яктан үсәргә мөмкинлек арта ди ул. Мин монда бик нык тырышам, укыйм, чөнки алдагы көннәрдә миңа ул кирәк булачак, чөнки мин үземдә сәхнәдә күрәм, Алла берсә җырлап, биеп йөрермен дип теләгем бар. Ансамбльдә шөгыльләнүчеләр вокал, татар теле буенча да белем алалар. Нәниләр өчен курчак театры оештырыла, дәресләр дә уен форматында үткәрелә. Коллективның шундый юнәлештә эш алып баруы күп еллык тәҗрибә нәтиҗәсе ди ансамбль җитәкчесе Лариса Гайнетдинова. Балалар алар уен аркылы гына өйрәнү бараларның, шуңа күрә бәлки балаларны нигел без уен аркылы кертәбез, шул татар халкының байлыгын күрергә бөтен яктан да. Зурларны инде менә бүген зурлар белән без күрсәттек, профессиональный уже яктан алар 2-3-4 тавышка җырлыйлар, инде обработкалар, тегел фольклор җырлар гына түгел уеннар, инде более профессиональный яктан. Асыллар ансамбленең һәр даим күп санлы конкурсларда җиңү яулаулары да шушы уртак тырышлыкның нәтиҗәсе. Коллективтагы әлеге белем, милли тәрбия бирү системасын хәтта республикада эшләүче башка ансамбльләрдә үрнәк итеп ала. Алга табада милли ансамбльнең уңышлары күп булачагына шик юк. Ижаудан Нәзир Ныңманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт татар драма театры яңа сезонның беренче премьерасына чакырды. Өйләнү түгел сөйләнү спектакле Александр Островскийның «Женитьба Белугина» әсәре буенча сәхнәләштерелгән. Ул драматург тууының 200 еллыгына багышлана. Спектакльдә театрның барлык актерлары катнаша дисәк тә була. Ә менә төп герой, яшь сәүдәгәр Белугинны уйнаган Артем Әхмәдовның театрга килүе башкалардан ни белән аерылып тора икән? Премьерадан үз хәбәрчеләребез. Спектакль тамаша залында ук башлана. Театр өчен Татарстан драматурглары, рәссамнары белән бергә хезмәттәшлек итү гадәткә кергән. Бу юлы да осталар тандемы. Куючы режиссер һәм музыкаль бизәлеш Россиянең һәм Татарстанның от казанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Абдуллаев Оренбургдан. Рәссам Булат Насихов пьесаны татар теленә тәрҗемә итүче язучы Фуат Садриев Татарстаннан. Заманасы яңа, ләкин проблемасы иске. Җәмгыятьтә кинәт килеп чыккан тормыш үзгәрешләре белән әсәр яңа социаль әһәмияткә ия булды. Үзенең бәхетен ялган белән, ниндидер алдаулар ялган белән бәхеткә ирешә алмаячак. Барыбер ул үзенең актуальлыгын, үзенең хәзерге көн кадагына суга торган үзенең акцентларын, ниндидер нокталарын югалтмый. Хисләр ташый, аларны премьера таләп итә. Залда утыручының күңел кылларын тибрәтү үзе бер талам. Гомумән, мәхәббәт кешеләрнең үзара мөнәсәбәте аңлашыла торган тема. Бу байышмакар Андрей Белугинның матур, әмма ярлы аристократ Елена Карминага иләнүе тарихы. Төп герой яшь сәүдәгәр Белугинны Артем Әхмәдов уйный. Гомумән, театрда бу аның беренче роле. Текстны кулга алгач, беренче уем мин моны ничекләр генә ятлармын дип уйлаган идем. Ләкин ни гаҗәп, ятланды да, чөнки Рөстәм абый ул һәр бер артистка үз юлын табып, образ тудыру өчен ул зур ярдәм итә. Яшь артист Артем Әхмәдовның әлеге профессияга килү юлы гаҗәпләндерде. Ул 10 еллык кенә татар театрына беренче тапкыр спектакль карарга килә. Нәтиҗәдә шул спектакль филолог булырга теләгән студентның язмышын үзгәртә. Айгул Әхмәтгалиевнаның әсәре буенча «Сагынган чакларымда» дигән спектакль күрсәттеләр. Һәм мин шул көннән башлап татар театрына гашыйк булдым. Артемда татар телен өйрәнүгә дә очраклы хәл этәргеч була дип әйтсәк тә була.
Мин театрга килгәч, беренче тапкыр мин bir ай элек татарча өйрәнә башладым гына һәм менә татарча сөйләшми дә идем, аңламый да идем, и спектакльне синхрон тәрҗемә белән карадым. Шундый китап бар, Зөләйха открывает глаза дигән китабы бар. Мин аны укыдым, анда соңгы битләре, анда словарь татарских слов и выражений дигән нәрсә бар иде. Аны күргәч, мин татар теле өйрәнә, минем татар теле өйрәнәсем килә дип аңладым. Елена ролен Алия Салпикова башкара. Ул Артем Ахмадов белән чагыштырганда тәҗрибәле актриса. Сәхнәдә инде 20 ел. Бу тигез булмаган никах, вуҗдан белән килешү төзү һәм Еленаның башка кешегә гашык булуы яңа өйләнүчеләрне бәхетсез итә ала. Ул зур хыял белән яши. Яшьтән үк менә ниндидер хыял белән ирекле буларга тели ул һәр вакытта. Ул ирекле булуын тормышка ашыра зур үзенә җинаят ясап. Елена образына караганда ул бөтенләй башка. Ул менә тормышына үзе шундый юл кусайлый, хәтта үзенең бәхетсезлеккә тартканын сизми дә кала. Спектакльдә чагылдырылган затлылык һәм цинизм, кайнар хис һәм салкын исәп арасындагы конфликт. Ул Агишин үзе шундый хәйләкәр Альфонс кеше, кызлар хисабына яшәргә ярата, кешенең кулы белән махинация үткәрә. Спектакльдә театрның барлык актерлары катнаша, десятте була. Тамашачылар яңа сәхнә алымнарын, яңа башкаручыларны, үзенчәлекле ут һәм тавыш алымнарын күрде. Җитди темаларга уйлана алды. Мин бу спектакльдә төп героиня Еленаның әнисен уйныйм. Бу роль миңа бик җиңел бирелмәде дип әйтәсе килә. Чөнки минем героиня Нина Александровна ул бөтенләй башка кеше, ул миңа гомумән ошамаган. Ләкин менә Рөстәм абыйның ярдәме белән, үземнең ниндидер уйларым, тойгыларым белән, тырышлыгым белән дип әйтсәм дә була, мин бу рольне аңларга, үзләштерергә һәм башкарып чыгарга тырыштым. Режиссерның пьесаны оста сәхнәләштерүе, артистларның үз рольләрен мавыктыргыч уйнаулары тамашачыны канәгатьләндерде һәм спектакль барышында туган сорауларга җавапны тамашачы да үзе табачак. Театрга килгәлебез, карыйбыз, безгә охшый. Бик заманча куелган, бик яхшы уйныйлар артистларыбыз. Күңелле итеп карап утырабыз. Менә заманча бүгенге көннәрне күрсәтәләр. Яшьләр ничек мәхәббәтләре аларның арасында безнеңчә түгелрәк. Ике бәйрәм бергә туры килде. Театрда премьера һәм Оренбург шәлчеләре көне. Шуңа да файны шәлләрдән торган күргәзмә бизәде. Без инде Оренбург шәлчеләр предприятиесе шушы татар һөнәрчелеген саклаучылар һәм дәвам итеп алга алып баручылар. Шуңа күрә менә бүген кичкенә булса да выставка ясадык. Үзебезнең иң матур шәлләребезне җәмәгатьчелеккә күрсәтергә алып килдек. Уңышлы премьераларга, күңелле очрашуларга, яңа иҗади уңышларга бай булыр дип, театр 34нче иҗат елына аяк баса. Һәм киләсе 2024 елда 35 еллык юбилеенда да тамашачысы белән бергә булыр дигән өметтә кала. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар. Тапшыруыбызны җәмәгать эшлеклесе шагыйрь Разил Вәлиев сүзләре белән төгәллибез. Без бер нәрсәне һәр чак истә тотарга тиеш. Бары тик күңелендә иман нуры, башында яхшы уе булган мәдәниятле, тәрбияле кеше генә илгә, җәмгыятькә файда китерә. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.